өткәндәге 2020 елның 2 артына ярылышулар арасында һәм бүлектәр тусылар арасында безнең менә Нуан районының 2 хәл мәктәбе укучысы Айназа Ямалова безнең яшь әүзем укучысы да бар. Бүләк электрон китап укыйны. Без буларга мәктәптәрне барып сашыга ниятләгәнек тә, әмма килеп сыкманы. Һәм ниһаять Айназа Хлоу безнең редакциягә килде. Һәм менә безгә антан шартларда ошо бүләгебезне тапшырабыз. Рәхмәт сиңа Айназа Хлоу. Алысларны яхшы итеп килеп иткәнең өчен. Мин гомәк безнең әүзем укучыларга күрә булгайны. Һәм синең күрмәксе безнең республикада башка балаларда аманат кайгылы арттырдылар. Безнең конкурста да катнашырдар. Һәм бүләктәр тудат дип уйлыйм. Айназага безнең электron китап. Рәхмәт. Һәм әлбәттә безнең һәр беренә безнең Фатих рәхмәт кәлимә әйтерләр. Катнашучыларга китап булу ихтимал, югалу ихтимал, әмма ләкин бу рәхмәт кәлимә үткәреп булып, минең Айназа Хлоу портфолиоңның иң түренә инеп ятыр дип уйлайм. Һәм хөрмәтле милләттәшләр, үлгә алыгыз Айназа Ямалованың. Ул да менә шул безнең әүзем, уның күк әүзем аманатымыз булып кала. Әлеге вакытта аманатка ярылуның бик әүзем барган вакыты, бик кызган вакыты, ул декабрь гына 20 хәтен дәвам итә. Әлеге вакыт барда һәм әмма ләкин көскә күрә безнең менә елда ошо ноябрьнең башына булган хандар әлеге вакытта без ия алмаганбыз. Чөнки бу нимә турында һөйләй? Аманатка ярылусының былтырга караганда кимәле түбәнрәк булып турында һөйләй. Сәбәпләре буның әлбәттә күп инде ул. Теге мәктәптә балалар укымау, өйдәрендә утырып уку, дистант пандемия һәм башкалар шул сәбәпләр аркылы без үзебездә йөри алмыйбыз. Мәктәптә бездә укымау сәбәпле, тыелу сәбәпле, шуның өчен тенес баргызга ла аманатка ярылды әдәбият дине аманат ул башкорт үсмер балалар өчен сыккан 92 ел сага килгән бик билдәле журнал тик һәм үсмерләр.